Her kişi de boy bulsun. Көршің кірсе істеріңде саналар қайнап тұрсын. Суфия Гайнуллина шигырь язуның үз тәме бар. Алар миңа моң кебек агылады. Эш эшләгәндә төннәрен йокламыйча да иҗат итә ул аларны. Yazdım, 5 станса yazdım. Kimge юбилейге, kimge onda туган көнгә. Кем әйтә шунарга малайлар киләләр мәктәпкә анда. Яшь вакытта бер тапкырда шигырь язып карамаган Суфия ханыма илһам лаеклы ялга чыккач килгән. Шул кадәр күп иҗат итә ки, 2008 елда беренче китабы дөнья күрә. Аны бастырып чыгарырга Апас районы редакциясе ярдәм иткән. Аннары тагын 2 җыентык нәшер ителә. Соңгысын узган ел Казанда бастыра, пенсия акчасына. Бу минем мечтай. Шушлай Казанда чыгарасым килде, зур китап чыгарасым килде минем. Шигырьләрем таралып әрәм булмасын дип инде. Тагын бер хыялы бар. Балалар өчен язылган менә шушы шигырьләрен дә китап итеп бастыру. Әмма алар рәсемсез кызык булмас дип уйлый. Моның өчен бик күп акча кирәк. Бу шигырьләр мәктәпләр эчендә менә дигән кечкенә спектакльләр куярлык ди Суфия ханым. Яшәгән бер зур кабан ул кышны яратмаган. Шуңа да ул зур итеп ис алырга уйлаган. Суфия Гайнуллинаның шигырьләре төрле темаларга багышланган. Табигать, авылына мәдхия, балалары, күршеләре турында, хәтта Владимир Путин белән Минтимер Шәймиевка багышлап язылганнары да бар. Путин, мин сине чын күңелдән һаман да хөрмәт итәм. Син булдың бит илебезгә ачып төшкәндәй күктән. Суфия Гайнуллина сугыш чоры баласы, 40 елга якын колхозда эшли. 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Үзе 7 сыйныф кына тәмамлаганга, балаларына югары белем бирергә тырыша. Суфия ханым тормышыннан канәгать. Әле тагын яңа һөнәр үзләштергән, үзлегеннән гармун һәм синтезаторда уйнарга өйрәнгән. Бик күпне күргән, һәр нәрсәдән ям табып яшәүче ханыма 85 яшь. Бик күпләр аңа киңәш сорап килә. Мин күп еллар буе башлангыч мәктәптә укытучы булып эшләдем. Һәм без бәйрәм сайын Суфия апага кереп аның шигырьләрен сорый идек. Яңа ел җитәме, нинди матур шигырь бар, алып чыгып балаларга шуны өйрәтеп бәйрәмнәр уздыра идек. Без инде тырышабыз клубларга, нигә чакырырга, үзенең шигырьләрен укырга. Ул синтезаторда да уйный, гармонда да уйный. Әгәр мин юморист булсам, булыр идем остасы. Дусларым гаепләмәгез булса сүзем кыскасы. Апас районыннан Чулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.